Туган телгә мәхәббәт һәм милләт ара дуслыкка хөрмәт. Күп милләтләр безнең туган якта. Күп гасырлар буе яшиләр. Алар безнең кебек тугры халык, күбесе бик яхшы кешеләр. Мин яратам үзем белгән телне. Туган телем, татар телемне. Бик тә якын күрәм, хөрмәт итәм булган барлык башка телләрне. Татарлардан башка милләтләрдән өстен күргән көнем, урыным юк. Нигә миңа кеше түбәнсетү? Бәхетем бар, йортым, тамак тук. Бер Аллаһка табынуым белән рәхмәт әйтеп башлыйм көнемне. Якын күрәм, кире какмыйм берүк башка динне тоткан кешене. Алар өчен әйтик, без дә читләр, башка динне тоткан кешеләр. Ләкин алар ачык, якты йөзле. Җирәнмиләр бездән, көлмиләр. Әйдәгез соң, дуслар, бердәм булыйк. Елмаешып башлык иртәне. Хөрмәт итик һәрчак, якын күрик. Түбәнсетмик башка милләтне.